Һичбер арттырусыз әйтәм. Мине җырларга табигать үзе өйрәтте. Әйе, табигать чынлап та минем беренче укытучым һәм остазым булды. Безнең авыл урманга якын гына урнашкан. Тәрәзәне ачып куйсаң, сандугачлар сайраганы, кәккүкләр кычкырганы аермачык ишетелеп тора. Һәм шул кошлар оркестрына кушылып җырлап җибәргәнеңне үзең дә сизми каласың. Сарман буйларында йөргән. Йөргән чакта тыңларсың баҗай. Кыям апай, нишләп йөрисең син, ә? Өйдә дә рәхәтләнеп җырларга ирек бирмисең инде хәзер монда. Тоткансың эш! Тоттың! Соң, мин бит Үзем өчен генә җырлыйм. Төпчек малай җырласын! Биш-алты яшемдә үк авыл халкы минем җырга һәвәс икәнемне белеп алды. Клубта берәр концерт буласы булса, абый-апалар. Гыйльметдиннең төпчек малае җырласын дип кул чабалар, шунда ук мине сәхнәгә күтәреп менгерәләр. Үзем каушыйм, дулкынланам, кулларымны кая куярга белми аптырыйм. Бер мизгелгә җырның сүзләрен искә төшерә алмыйча азаплыйм. Әле җитмәсә гармунчы абый ашыктыра. Йә, энекәш, кайсысыннан башлыйсың? Билгеле инде, Сарманнан минем иң яраткан җырым ич ул. Сандугачлар куна кайда сайрый, Сарман буйларында. Яшь чагында бер-беребезне өзелеп сөйгәндә, Алтын көз көнендә, басу киңлегендә Утырдык без япь-яшь имәннәр. Алтын көз көнендә, басу киңлегендә Утырдык без япь-яшь имәннәр. Безнең гомер белән ярышып үсә имән, ямь-яшел татлы җирләрне без утыртмар өчен шаулап үсә имән, җиңәр алар каһәр җилләрне. Без утыртмар өчен биреп яшел көчен, җиңәр алар каһәр җилләрне. Ярсу еллар үтәр, ямьле язлар җитәр, шул яланга икәү килербез. Гомер матур үтәр, урман шаулап үсә, шул аланга икәү килербез. Гомер матур үтәр, урман шаулап үсә, яшел дәвам итә диләрбез. Гомер матур үтә, урман шаулап үсә, яшел дәвам итә диләрбез. Губернатлар карап үстермәде. Французча өйрәтмәделәр. Дугаларга кыңгыраулар тагып, ярминкәгә озатмадылар. Бәхет юк ул, диеп торган чакта, ярминкәдән кайткан җирдән атта прәннекләр кайтты бер кесә. Бәхет бар икән ул, югыйсә. Хыял булып төшләремә керде кепка белән ялтырый күн итек. Постау чалбар, өмет иткән җирне киндерстан белән хур итте. Чабатага салам утрак салып, урак урып йөргән басулар күңел түрләрендә калды. Ә таңнары нинди алсулар! Горур уйлар килмәделәр агып. Чыныгу һәм үсү чорында ярты гомер үтте хыялланып бәрәңге һәм ипи турында. Ватан миңа йолдыз юрамады. Хәсрәт эзләреннән Маңгаемда сырлар саклыйсың. Әнием, күз нурым, көт мине кайтырга. Бишек җырым назлый минем колагымда, Күкрәк сөтем тәмле телемдә. Изге теләкләрең мине җитәкләде. Адашамын дигән көнемдә. Әнием, күз нурым, көт мине кайтырга. Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, Җырларыма кушып җырласам? Каршы төшмәсенме йөрәгеңне, Мәхәббәтем белән чорнасам? Минем белән тормыш сукмагыннан Риза булырсыңмы үтәргә? Аерылганда вәгъдә бирәсеңме, Кабат кайтуымны көтәргә? Минем белән тормыш сукмагыннан Риза булырсыңмы үтәргә? Аерылганда вәгъдә бирәсеңме, Кабат кайтуымны көтәргә? Ашкынулы йөрәк көтә көндә Уртак таңның сызылып атканын. Яшьлегеңне җырга салган чакта Кушылып җырларсыңмы, апаным? Кайткан Сарман буйларына, Яннарыңда мәңге калырга, 40 эшен ташлап 40 якка Чыгарсыңмы каршы алырга? Кайткан Сарман буйларына. Сакларсыңмы яшьлек хисләремне, Җырларыма кушылып җырласаң? Каршы төшмәсенме йөрәгең әле, Мәхәббәтем белән чорнасаң? Минем белән тормасыңмы гына, Риза булырсыңмы үтәргә? Айларны вәгъдә бирерсең әле, Кабат кайтуымны көтәргә? Кырга килешеп ташлап барып яңа, башыннан таҗ кидереп куясыз. Үзегез дә җырларга яратасыздыр, мөгаен? Юк, мин җырчы түгел. Минем атам җырчы иде. Былтыр декабрь аенда вафат булган якын туганым Зөләйха матур җырлый иде. Гомумән, атам ягы бик музыкаль. Инә ягында андый сәләт юк. Мин үзем инә ягына охшаган. Сүз дә юк, җыр яратам. Үз гомеремдә мин күп борынгы җырчылар тыңлаган булды. Хәтта Камил Мотоверны. О, җырларын тыңлаганым булды. Рәшит Вагапов, Гөлсем Сөләйманова кебек данлыклы җырчыларны күрдем. Рәшәдәге Рәшидәнең прообразы Җәвәһирә Салахова иде. Илһам Шакировны яратып тыңлыйм. Кайчандыр табигатькә үзеннән-үзе килгән Гөлсем Сөләйманова ия иде. Бүгенге көндә бу үлемсез, шәрәфле данның иясе, әлбәттә, Илһам ага Шакиров. Ходай аңа шул данга лаеклы кодрәт биргән. Ә халык аны таныган һәм сайлаган. Хәзер җырчылар күбәеп китте. Чәчәккә күмелеп, син дә кил, Сәрвиназ, шатлыкла көн көлеп. Син дә кил, Сәрвиназ, шатлыкла көн көлеп. Килгән нур сыман балкып кил яныма, янымда җыр сыман, рәхәт бир җаныма, янымда җыр сыман, рәхәт бир җаныма. Син килсәң, Сәрвиназ, күңелемдә җылы яз. Шатлыгым, бәхтем зур, хәсрәтем кайгымаз. Шатлыгым, бәхтем зур, хәсрәтем кайгымаз. Килгән бергәләп кырларга чыгарбыз, илнең саф һавасын бергәләп суларбыз, илнең саф һавасын бергәләп суларбыз. Хушлаштың да китеп бардың, Аерылу авыр бит. Күзләреңнең моңын йөрәгемә салыйм. Тукта, дустым, Йөзем бирермен сиңа бүләк итеп. Эзләдем бәхтем сине, еллар буе йөрмәдем. Туймасам да мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Эзләдем бәхтем сине, еллар буе йөрмәдем. Туймасам да мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Туймасам да мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Мөхәммәт Нәкыев истәлекләреннән. Мәскәү, Россия кунакханәсе, 80 нче еллар булса кирәк. Ниндидер концерт уңаеннан Казанга бер-ике вагон халык җыйган. Җырчылар, композиторлар, шагыйрьләр. Татарстан поезды белән килеп төштек. Кунакханә холлында урнашуны өч-дүрт сәгать көттек. Йончыдык. Ачыктык. Көтәбез. Ниһаять, кереп урнаштык. Фильмнарны алыштырмыйча гына буфетка йөгердек. Анда кечкенә генә чират. Шома битле, яхшы костюмлы ирләр Чехословакия сырасы, кызыл, кара уылдыклы бутерброд алалар. Чират безгә җитте. Вагонда, холлда йончыган Илһам нәкъ безнең шикелле футболкадан, сакал-мыеклар тырпайган, кәефсез иде. Безнең рәвешебезгә игътибар иткәч, буфетчы ханым безнең алга икешәр килпә куелган йомшаган ипи кисәге, арпа боткасы, салкын чәй тезә башлады. Бу балык күпме тора? Это дорого. Ул Илһамны ниндидер урамнан кергән ярлы ябалгай дип уйлады ахрысы. Имеш, син кем? Ул кызыл балыкны әнә теге шома битле абзыйлар ашарга тиеш, имеш. Ләкин Илһам соравын тагын ике тапкыр кабатлады. Апа чыдый алмады, ярым кимсетү белән зур бәяне атады. Это очень, очень дорого. Алайса безгә өч порция китерегез. Без Татарстаннан. Бүген сездә концерт бирәбез. кичләрен Тальян гармун тартып, Әнкәй сине тагын елатам. Искә төшер узган яшьлегеңне, Оныт, әнкәй, оныт картлыкны. Син бу җирдә хәсрәтне күп күрдең, Татып калчы бераз шатлыкны. Йөгерә-йөгерә таң астына төшеп, Чишмәләрнең инеш елатам. Ә кичләрен тальян гармун тартып, Әнкәй сине тагын елатам. Ә кичләрен тальян гармун тартып, Әнкәй сине тагын елатам. Өянкеләр сай чакрымнарны Боегып кала таныш каеннар. Авылыма очып кайтсам да мин, Китүләрне бигрәк кыен ул. Йөгерә-йөгерә тау астына төшеп, Чишмәләрнең инеш елатам. Ә кичләрен тальян гармун тартып, Әнкәй сине тагын елатам. Йөгерә-йөгерә тау астына төшеп, Чишмәләрнең инеш елатам. Ә кичләрен тальян гармун тартып, Әнкәй сине тагын елатам. Ә кичләрен тальян гармун тартып, Әнкәй сине тагын елатам. Әнкәй сине тагын елатам. Рабит Батулла истәлекләреннән. 1967 елда филармониягә бер егет килеп, Мин КХТИ студенты Шамил Закир булам. Илһам Шакировны безгә кунакка институтка чакырып булмасмы? Мин бу турыда Илһамга әйттем. Илһамга әйттем. Була ул. Ләкин мин үзем генә бара алмам. Миңа бер музыкант кирәк, бер шагыйрь алырсың, бер хикәя укырсың. 1967 елның унсигезенче май көне иде бу. Шулай итеп, җырчы Илһам Шакиров, композитор-пианист Ренат Еники, шагыйрь Равил Фәйзуллин, хикәяче Батулладан торган төркем оешты. Искиткеч матур төркем иде бу. Шамил Закир тамашачыларны оештырган. Басып торырга урын да юк актлар залында. Илһам яңа гына чыккан Татары Среднего Поволжья при Урале дигән китапны тотып чыкты да, җырлыйсы урынга тарих сөйләде. Тарихтагы хаталар, горурланырлык кешеләребез хакында 45 минут сөйләде ул. Мәшһүр җырчыбыз Илһам Шакир тирән фикерли торган тарихчы, остаз, каһарман икән лабаса! Аннары мин хикәя сөйләдем. Ринат Еники рояльдә үзенең әсәрләрен уйнады. Равил бөтен халыкны шигырь дөньясына алып кереп китте. Менә, ниһаять, эстрадага җырчы Илһам Шакиров чыкты. Күп җырламады ул. Нибары дүрт җыр. Дүртенче җыры тәмамланганнан соң, бөтен халык дәррәү сәхнәгә күтәрелде. Илһамны кочаклыйлар, күккә очыралар. Яшь егетләр, гүзәл кызлар, алкышлар! Алкышлар! җырны ярата. Ул җыр белән тормышын бизәп тели. Әйе, алга таба да янә тирән эчтәлекле, югары художественный җырлар иҗат итәр. Чөнки халык зур ул, дәртле ул, моңлы ул, әдип ул, шагыйрь ул. Тукай әнә шулай ди. Тукай, Тукай, Тукай. О, Тукай! Мәшһүр Болгар шәһәрләре, Болгар авыллары бер дә булмагандай кырылып беттеләр, эзләре дә калмады. Әмма менә бу кыйммәтле мирас дидегебез, халык шигырьләрен туплар да ватмады, уклар да кадамады. Тукай! Тукталып бер җилле көзге кичтә сәхрәдәге юлчылар кебек. Исеңдәдер, офык яктысында кул җылытып утырган идек, кичкә туктаган юлчылар кебек. Йолдызларга урын бирә-бирә күзәтте дә күк йөзен бераз. Кайтыр өчен киткән классик күк офыкларга күмелде кояш. Моңсулатып җир йөзен бераз. Күңел күзе ләкин бу кичләрне Көзге алтын сарайларга түгел. Мин дә аңа ерак киләчәккә сүзсез генә сораулар бирәм. Безгә анда яңа гасырларда укучылар очрар микән? Мин дә шундый сораулар бирәм. Гүя шунда кем ул? Алып сыман турая да офыкка баса. Һәм шәфәкъкә һаман саны арткан укучылар авазы аша киләчәкнең җавабын яза. Ут та алмый, туп та ватмый торган байлыгымны бәгыремә алып, мин түгелме тулы гасырлардан тугызлавын соң кичкән халык, җырларымны җаныма салып. Офыкларның арткы якларында төсмерләгән юлчылар кебек, исеңдәдер, офык ялкынында җан җылытып утырган идек, юлы чиксез юлчылар кебек. 1965 нче еллар. Нефтьчелар мәркәзе булырга әзерләнгән Әлмәт шәһәре. Апрель азагы. Күктә тулган ай, өй түбәләренә тияр-тимәс кенә, җир өстенә сагышлы көмеш авазлар түгә-түгә, киек казлар оча. Әй, сез ул вакыттагы язгы Әлмәт урамнарын күрмәдегез. Кая атлама, тездән лай. Мәдәният сараенда Илһам Шакиров концерты! Җырчыларның даны шулай бөек, ерак-еракларга таралган. Шушы сазлы урамнарны үтеп, кесә фонарьлары белән юл яктыртып, концертка йөзләгән әлмәтлеләр җыелган. Сәхнәдән кара урман агыла. Әнкәйгә хат. Көзге ачы җилләр уйнап ала. Сәрвиназ, Әдрән диңгез, Ак каен, Авылым көе. Уел башлануга, күпләрнең күзләреннән яшьләр мөлдерәп өелә. Менә концерт тәмам. Ярый килгәнегезгә Халык ишелеп, бәхет диңгезеннән кара, дымлы салкын урамга тарала. Ләкин алар хәзер бөтенләй үзгә халык. Лайның, баткакның үзенә чәчрәтеп басалар. Күңелләр яп-якты, сүзләр түгәрәк, алар үзгәргәннәр. Кем уятты аларның җаннарын? Кем баетты бөек татарны? Кем ул бөек тылсымчы? Ул, Илһам Шакиров! Табигатьнең серле баласы! Тиңдәшсез олуг тылсымчысы! Ни аяныч, без кадерсез һәм хәтерсез милләт шул. Үз кадеребезне дә аерым шәхесләр кадерендә саклый белмибез. Ә милли каһарманнардан тыш халык бербөтен булып яши алмый. Үткән гасыр батырларын без буыннан-буынга күчерә алмаганбыз. Татар җирендә исемсез батырлар гына чәчелеп калган. Шушы караңгы дәвердә милләтнең күзен ачырга тырышкан, аңа терек суы өреп торган милли каһарманнарыбызга һәйкәл кую, ул хәзерге заман буынның изге бурычы. Күгебезгә алтын аебыз менде. Без хәзер айлы төннәрдә генә түгел, айлы көннәрдә дә яшибез. Илһам Шакиров, Гамил Афзал, Шәриф Хөсәенов, Әмирхан Еники, Мөхәммәт Мәһдиев кебек милли каһарманнарыбыз безгә, замандашларыбызга туры юлны балкытып торсыннар. Амин. Амин. Аяз Гыйләҗев, Сөембикә журналы, 1995 нче ел. Яшәүләре бик тә гади, тыйнак. Сәнгатьләре олы, халыкчан. Болгар йорттан, Идел йорттан килгән әманәтләр әле сау монда. Ватандарлык, илгә тугры булу горур яңгырый алар моңында. Алар моңы безнең иң-иң татлы, нечкә хисләр булып агыла. Безнең рухны илтә алар алга, яңа чорлар ягына. Чорлар белән чорлар арасында мосафирлар алар, юлаучы. Бүгенгенең бөек гамәлләрен киләчәккә таба юллаучы. Сәхнә. Җырны кайнар алкыш белән халык кат-кат ала чакырып. Тукай сүзе. Сәйдәш музыкасы. Юллаучысы Илһам Шакиров. Минутларны ник саныйсың? Вакытың бик тар мәллә? Тәрәзәдән ник карыйсың? Җиткән вакыт бармы әллә? Әллә иркә басып кына сөйгән ярың киләме? Әллә синнән качып кына яшьлек гомерең үтәме? Әллә синнән качып кына яшьлек гомерең үтәме? Мин яратам сине, Татарстан, Балканнарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган Яңгырларың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган Яңгырларың өчен яратам. Мин яратам сине, Татарстан, Горур халкың өчен яратам. Җан иреткән әнкәм телең өчен, Татар телең өчен яратам. Җан иреткән әнкәм телең өчен, Татар телең өчен яратам. Татарстан сине яратам. Адаштырган урманнарың өчен, Тугайларың өчен яратам. Тукайларың, Сәйдәшләрең өчен, Җәлил мәдәният министры.